Җәй терлекчеләр өчен иң нәтиҗәле вакыт. Җылы кояшлы көн, яшел сусыл үләннәр савымнарны арттырырга ярдәм итә. Быел аеруча үләннәрнең калын, мул булуы шатландыра. Димәк, витаминлы сусыл терлек азыгына мул булган җәйге чорны нәтиҗәле файдаланып, әйбәт кенә күрсәткечләргә ирешеп калырга тырыша район терлекчеләре. Район буенча ел башыннан 7000 баш савым сыерыннан 170 000 центнер сөт савып алынган. Узган ел белән чагыштырганда 13 000 центнерга күбрәк. Көндәлек 920 центнер, бер сыердан уртача 13 килограмм сөт савыла. Сөт җитештерүдә Урожай токымчылык заводы җәмгыяте лидерлар рәтендә. Алар көндәлек 224 центнер сөт савуга ирешә. Узган елга караганда 50 центнерга артыграк. Уртача савым сыерлардан сөт саву буенча Альберт Рамазанов крестьян фермер хуҗалыгы алдынгылар исәбендә. Алар бер сыердан 32 килограммга кадәр сөт савып ала. Мир җәмгыятенең Иштирәк җәйге лагере уңганнары да сыерның сөте телендә икәнен яхшы аңлап эш итә. Җәйге үлән муллыгыннан файдаланып, сөт җитештерүне арттыруга бар көчен, тырышлыгын сала. Иштирәк сөтчелек фирмасында бүгенге көнне 2063 литр сөт савыла. Бу %97 баш сыердан алына. Бүгенге көндә %97 баш сыер көтүлектә йөри. Ашамлыкларны тулыландырып ашатабыз. 6 килограмм исәбеннән сыер башына он бирәбез. Фураж көндәлеккә козлетник и однолитка урып бирәбез инде. Лагерда 265 баш эре мөгезле терлек исәпләнә. Маллар 2 төркемгә бүленеп асрала. Савым һәм бозауласы сыерларга. Маллар көн озынына 52 гектар майданны биләгән электр көтүче эшендә йөртелә. Сөт мулдан булсын дип, һәр баш савым сыерына 6 килограмм исәбеннән он бирелә. Аларнан су, туз өзелмәй, яшел масса чабып ашатыла. Үләнне басудан Дон 680 комбайнында Салават Габдрахманов урып, КамАЗ автомашинасында Илгизәр Ямилов лагерь территориясенә ташый. Радик Фархетдинов МТЗ тракторына Кун-1 агрегаты ярдәмендә Илшат Закиров хезмәтләндерүче АКМ-6 катнашмасына төяп тора. Коллектив бердәм, тәҗрибәле хезмәткәрләрдән тора. 4 савышы Тафилина Ильяна, Басырова Рафина, Әлфия Миркасимова, Вафина Завида, һәм учетчигебез Гүзәл Насруллина. За фирма Радик Загидуллин. Бу фирмада күптәннән эшләйләр инде. Һәммәсе дә алдынгылар. Тырыш коллектив, әйбәт, ныклы коллектив. Савымчылар арасында Рафина Басырова беренче урында бара. Мин үзем бу колхозда 27 ел сыер савам инде. Безнең коллектив бик тату. Минем үземнең группада 50 баш сыер бар инде. Шул 50 баш сыердан 620 литр сөт савам инде суткалык. Сөт 3,8-4% майлылык, 27% тыгызлык, беренче сорт белән Илеш молоко җәмгыятенә озатыла. Маллар ясалма орлыкландыру белән качырыла. Әлеге җаваплы эшне Гаяз Тимергалиев җиренә җиткереп башкара. Сау аппаратларының төзеклеге оператор Илшат Галиметтиновка ышанып тапшырылган. Яшь үрчим үлүенә юл куймаска тырышып, мул сөт чорын кулларыннан ычкындырмыйча, киләчәккә якты планнар белән яши Мир хуҗалыгы уңганнары. Дальнейшемдә әйбәт итеп эшләргә, күбрәк сөт савырга, безгә сөт булса акча була, акча булса безгә дә күңелле. Мул сөт көндәлек даими акча чыганагы, акча булса, әлбәттә күңелле. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.